мәхәббәт хисендә без хаклы тыярга күңелдә ничек соңы тоймаска ялкынлап янмаска яшәтә ул хисләр бүгенедә без көткән мәхәббәт әйтерсең күмәллек куна ул иң гүзәл гөлләргә канатын кагаулы гөлләрне багаулы гомергә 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 без көткән мәхәббәт әйтерсең күмәллек куна ул иң гүзәл гөлләргә канатын кагаулы гөлләрне багаулы гомергә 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 Күмбәләк җиленнән чәчәктә җилпенә хуш исләр таратып дөньяга нәкъ менә шул чакта мәхәббәт бер чакта йөрәкләр яшәреп уяна без көткән мәхәббәт әйтерсең күмбәләк куна ул иң гүзәл гөлләргә канатын кагаулы гөлләрне багаулы гомергә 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 без көткән мәхәббәт әйтерсең күмбәләк куна ул иң гүзәл гөлләргә канатын кагаулы гөлләрне багаулы гомергә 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 Булса да күңеллек яшәтә мәхәббәт тау-ташлар җимертә юлын да күбәләк җиледә шул сөю хисе дә кирәк бит һәркемнән җанына без көткән мәхәббәт әйтерсең